Хәзер без сезнең игътибарга шагыйрь Ренат Харисның «Бүре күзе» дигән поэмасы буенча эшләнгән радиокомпозиция тәкъдим итәбез. Әсәрне Айрат Арслан укый. Көтмәгәндә килеп кадалдылар, күзләремә бүре күзләре. Кысып алды тыным, катты сыным, сыйгаеп китте тезләрем. Лып утырдым шаңгым артына мин, бузлы юлда шаңгы туктамый. Менә инде килеп керәм, бүре күзендәге утка мин. Мин ул чакта 11 яшьлек малай, Кукау мәктәбенә йөримен. Урыс авылында урыс сүзен татар теле белән киримен. Чөнки шулай, бары шулай гына төшә алган татар тиристән. Әти куйган максат каты булган, каты булгач, бәлки дөрестә. Салкын яңгыр, буран, язгы ташкын, шуның өчен миңа чүп кенә. Ничә баттым, ничә адаштым мин, үлми калдым хәтта чүп кенә. Шаңгыларым айрылып китте, юлны кырды сырган шалбарым. Сүзләр белән түгел, күзләр белән мин бүредән яшәү ялвардым. Зинһар тимә, зинһар исән калдыр. Мин бит әйбәт малай, юаш мин. Сүгенмим дә, әнигә су ташыйм. Инде шигырь язам. Кыйнашмыйм. Безнең ара 7-8 адым. Бүре яткан юлга аркылы. Мин утырган, бүре күзе кузлы. Минем җаным бузлы кар тулы. Мин ялварам, мин ялынам аңа. Дуга укыйм, алам үгетләп. Мин патшаның кече улы кебек. Әйлән инде тизрәк егеткә. Карап алды бүре сәер генә. Ихласлыкны әллә таныды. Тұрып китте авыр гына. Баксам, бүре яткан җирдә кан иде. Шуннан ахры кырыс тормышымны әкият белән кушып үрәм мин. Ирми генә үтеп киткән этне чын ак бүре итеп күрәмен. Инде гомер юлларымда аяк баскан сайын аппак кыш яна. Мин әле дә хәүф хәтерләрдән исән чыгарыма шанам. Бу вакыйга онытылган иде. Күмгән иде тормыш өресе. Искә төште күргәч герб тагы чечен бүресен. Ал аягын алга таба сузып, ул да яткан юлга аркылы. Кыяфәттә таулар горурлыгы, ә күзләре канлы зар тулы. Соңгы баруымда Чечняга мин таныш язучымны эзләдем. Магомед карт исән калган дигәч, үзем түздем, күзләр түзмәде. Иске Мерседеска утырдык та, иске адресына юл тоттык. Бакча эчендәге өйдән тирән чыкыр калган, шуңа юлыктык. Күршеләрдән сораштырдык. Аны беләймеш фәлән кешеләр,
Біз Грозный буйлап шунда шаптық. Я урамнар, бәлки түш күрәм. Әйтерсіңлі тарих дәріслігі, хәтеремә сіңгән фотолар. 43 ел Сталинград, харабәләр аунап яталар. Динозавр, гигант диплокотлар, киртләш сыртын кабарткан. Ни аяныш, фәнле, ямле җиргә, вахши дәвр кайткан кабаттан. Пыяласыз тәрәс, карасыз күз, ватык ишек, тешсез авыздай. Шушы шыксыз шәһәр ни өчендер җанда олы хисләр кабыза. Кыйналганны жәлләү хисе түгел. Монда нәфрәт, монда соклану, теләктәшлек һәм я Раббым, безне шушы афәтләрдән сакладың дигән уйлар бергә укмашканнар. Алар кайный, пешерә. Кигән аң кабат миңа бүре күзен искә төшерә. Яралы өй бүре күзе белән карый миңа. Эчтә буз ката. Бер хатаны төзәтергә диеп, ясалган иш монда 100 хата. Яралы өй торып китәр сыман, тузан болытлары кубарып. Дөнья шаһид булыр шунда, күрер өй нигезе тулы кан барын. Зләп таптык без Магомед картны. Ишелмичә калган бер өйдә яшәп ята ул эт уясына бикләп куйган хәлсез бүредәй. Ята иде аппак ятагында, мине күргәч калды аптырап, сызлануын җиңеп, күзләрендә моңлы нурлар чәчәк аттылар. Ничек таптың? Ничек онытмадың? Шушы өйдә, монда бик кысан. Син гафу ит, тора алмыйм әле. Сул аягым тагын гипста. Исеңдәдер, бер сөйләгән идем, 44-тә гыйнвар башында аягыма ярчык тиде диеп. Һәм быел да менә нәкъ шунда. Яукырыннан аны госпитальга, аннан Грозныйга өенә сафка бастырырга җибәргәннәр. Игә кайтып төшкән көенә, конарга да ирек бирмәенче, телячига төяп, йозаклап, адресы юк якка затканнар, бик еракка һәм бик узакка. Күзен ачкан сайын таулар күреп, кеше булган адам баласын, ят булса да тәмам шит итмәгән казахларның такыр даласы. Күзен ачкан сайын бүркет күреп, аның рухын канга сеңдергән чеченнарның җаннарында утны дала җиле өреп сүндергән дип уйлаучылар күп булгандыр. Әгәренки шулай булмаса, чечен җирен таптар иде микән сугыш дигән канлы күләсә.
Her şak pusup yaşay. Kişi canında mı, ilde mi? Dışı kıssa, kurban izlep gite, kütüp tıra, jayı kilgenin, hem taşlana ana bürü bulup, siz mi lakin tuzak turganın. Ahır şikte ul jingile, anı lектire uzi kırganı. Avantüre uzgan jirde lakin, yangın izi kala, karakan, harabeler kala, yara kala, nefret kalka ana karata. Әңгәмәбез безнең uzun булды. Тема арты, тема алышты. 100 ел югалтышып торганнан соң әйтерсеңлә яңа табыштык. Безнең хәлләр сезне сагалаган, кытыргы тоткан бүредәй. Каф таудан да биек тау тапкансыз, язмышыгыз юлын күрергә. Туктагызчы зинһар, сез бүрене рәнҗеттегез кебек тоела. Гербыгызда бүре сурәте иш. Әллә ничек күңел кыела. Гафу, гафу. Кытырган бүрегә бар халыкта бер үк баһадыр. Безнең гербтагы бүре бүйек, намыс билгесе ул баһадир. Сау сәламәт бүре бер кайчанда кешеләргә башлап сикерми. Душманының кансызлыгы аңа дәһшәт үсти, канын сихерли. Без беләбез төрле бүреләрне, урман явын, дала хуҗасын, саванналар, тундралар буйлап, куганнарын тормыш нужасын, койрыгын бәкегә батырып, балык тоткан чипши наданын, киң сыртына царевичны салып, һәлакәттән чыга алганын, мультфильмда хәтта куяннан да бик күп җәбер җафа күргәнен, Бүйек Римга нигез салучысын, халыкларга исем биргәнен. Без беләбез, кешедә дә хәзер бүре хылкы бик тиз бурынлый. Кайчак хәтта җырлар, шигырьләр дә бүре булып улый, ырылдый. Беләсезме, нигә Чечня гербын бизи соры бүре сүрәте? Үзеннән зур йырткычларга бары бүре генә сабак өйрәтә. Безнең бүре тыныч, ул янамый, ләкин уяу, ләкин сактаул. Башы биек, кулаклары текә, күзебезгә карап яткан ул. Тимәсәгез тимәм, ләкин яман ниятегез булса, сизәрмен. Шәфкать көтмә шул чак дип кисәтә һәм белдерә тешләп үзәрен. Күз алдына тагын теге бүре килеп басты, малай чактагы. Ник булмады мине? Бу сорауга гомер буе җавап тапмадым. Яраланган иде бүре юкса, изләрендә каны өшегән. Ул ачулы иде дөньясына, үчле иде димәк кешегә. Үзгәләргә тиеш иде мине, аңа аткан кавым баласын. Анлык кына хәле дә булгандыр. Алмады ул
ләкин аласын. Магомед карт белән сөйләшкәндә чатнап китте аңым бер мәлгә. Күзләремдә янау булмаганга явыз бүре миңа тимәгән. Бүре монда, диде Магомед карт, күкрәгенә куеп ак учын. Казах далалары уяттылар, кабарттылар аның ачуын. Булары бүре йөрәгендә мәңгелек үч уты яктылар. Каралы Харис күзләремә, нинди хисләр анда яктыра. Күптән күргәнем юк, тыныч илдән безгә килгән тыныч кешене. Дөресен әйт, минем күзләремдә явыз бүре күзе ишеме. Балаларның күзләренә кара, бүре күзендәге чаткылар юк манда. Әгәр була калса, Газраилне тизрәк чакырам. Миңа яшәү кызык булмаячак. Тауларымда шау-шу тынса да. Без бүрегә әйләнмәскә тиеш. Гербыбызда бүре булса да. Чечен карты күзләренә чумдым. Тау упкыны булса түнтәрсен, диңгез булса шыңгылына салып, күбегенә төреп күтәрсен. Үзе сырагачтын, тирән чумдым, уйламадым ничек кайтасын. Озын мизгел чатнап китте, күрдем чечен күңеленең тайгасын. Сыры бүре һәм атлы баһадир сугышалар кара аланда. Бүре инде яраларын ялый. Әҗайдакның аты таланган. Чак утыра ярында җайдак, сөңге белән җиргә терәлеп. Хәл алырга ирек бирмәенчә бүре йөри аның тирәли. Ушанланган ат кушкыра, кушлар сый буласын көтеп очалар. Бүре һаман яраларын ялый, үз каныннан үзе көч ала. Узак йөрдең минем күзләремдә. Нәрсә күрдең? Сөйлә, таныштыр. Сөңге тоткан җайдак күрдем. Һәм ул сыры бүре белән алышты. Аждаһасы кая киткән иде? Күп гасырлар сөңге очында тота иде. Аяклыны күргәч, канатлыны димәк очырган. Тора бара, бәлки саңаклыга нәфес сузар, әмма соңыннан канатлыдан колак каккан сыман, колак кагар аяклысыннан. Каләм кәгазь тоткан кул арымый, сөңге бирдән тоткан кул арый. Ләкин каләм куткарачак, сөңге мылтык кылыч кулларын. Сез бүре дип әйтмәкче идем, әкияткә ясап ишара. Ләкин аңламас дип куркып калдым, мәҗбүр булдым телем тешләргә. Югыйсә, бурын заманнарда төркиләрне бүре улавы канлы һәлакәттән юлып калган.
ары киткән язмыш олауы. Бу юлы да һәлакәт янагач, уладыш безнең бүребез. Нинди язмыш көткән булган икән. Грозныйга килеп күрегез. Күзләре картның җылы иде. Шытайды анда бүреләр. Картларында яшьлек яшнәгәндә. Әверелми халык бүрегә. Балалары күзләренә багам. Алар шаян, алар тиреләр. Балалары бала булып калса, әверелми халык бүрегә. Хатын-кызлар күзләренә багам. Кырыслык бар, бузлар эрегән. Хатын-кызлар елмая белгәндә, әверелми халык бүрегә. Яраланган урамнарга карыйм. Тәрәзләрдә гөлләр күренә. Матурлыкка сусау яшәгәндә, әверелми халык бүрегә. Хушлашулар озакка сузылды. Искә төшә ансы-монсы. Сөйләшәбез, шаяртып алабыз. Кайчакта килә елыйсы. Сезнең Казан горур. Ярый әле күреп калдым йөрәк тузганчы. Син Грозныйга түзек чакта килә алмый калдың, кызганыч. Чакырсалар, җай тап һәм бар икән. Мөмкинлегең булса, үзең дә җанга якын дусларыңны чакыр. Сизәсеңме, юллар үзелә. Минем өем шундый матур иде. Бирде ахры Ходай артыгын. Бомба төште. Бер китапсыз калдым. Кул язмалар янды, архивым. Без кутырган бүре авызына килеп кирдек бүтән ил белән. Күпме кеше бүре тишен кайрый. Шактые аңа бил бөгә. Күз алдыма гигант бүре килә. Кавказ тирәсендә авызы, ак диңгездә бугай колаклары, күзе кайда, мие явызның алгы тырнакларын тырпайтканда, кайсы җиргә тора ул басып. Арткы саны кайсы тарафларга этләр кебек сала тамгасын. Россиядә әйе бүре йөри. Ширин аның тарих аныклар. Авызыннан Кaf тауна тамды тимер бациллалар, танклар. Һәм күзләргә минем карап тора
Шул бүренең шашкан күзләре. Үзгәрделәр минем хәрәкәтләр, сүзләрем дә бераз үзгәрде. Мин тирестән төшәремне уйлап, яшьли йөргән изге юлларда бүре авызына керә яздым. Ә бу юлы нәрсә уйларга? Нинди максат бәрабәренә мин килеп каптым чирле бүрегә. Йөгрәсем килә барын ташлап, малай чакларыма кирегә. Мин ялвармыйм бүре каршысында, һәм янамыйм аңа үземдә. Бүре авызыннан без читтәрәк, чагылсак та аның күзендә. Ул ак булып күренде бит башта, һәм куандык, килде ак бүре. Әкият тәмам. Халык күз яшеннән юылып төште аның ак бүре. Юк, юк, әүрелми соры бүре, бер кайшанда батыр егеткә. Мин бит хәзер айык акылымны хисләремнән алда йөгертәм. Ә шулай да йөрәгемә минем үтеп керә алмый пушаман. Мин әле дә хәүф хәтәрләрдән исән чыгарыма ышанам.